Үз-үзен узып кеткен очракта гына кеше яши башлый. Бу сүзләрне заманча теоретик физикага нигез салучыларның берсе, Нобель премиясе лауреаты, җәмәгать эшлеклесе гуманист Альберт Эйнштейн әйткән. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без ирешүләр һәм җиңүләр турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Йомгаклар ясалды. Татарстанда бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре нинди? Ашларыгыз тәмле булсын. Татарстанда мәгариф оешмаларында азык-төлек бүлекләрен ремонтлау ничек бара? Бар дөньяда иң көчлеләре халыкара олимпиадаларда җиңү яулаган Татарстан укучыларын кем котлады? Татарстанда 14 чыгарылыш сыйныф укучысы 2 фәннән бердәм дәүләт имтиханнары буенча 200 балл алды. Алар барысы да укудагы аерым уңышлары өчен дигән медаль белән бүләкләнде. Укучылар Казан, Чаллы, Бөгелмә, Норлат һәм Минзәлә мәктәпләреннән. 208 чыгарылыш сыйныф укучысы 100 баллга иреште. Август аенда алар түләүләргә ия булачак. Bir фәннән 100 балл алган өчен 15 мең сум, 2 фәннән 200 балл алган өчен исә 25 мең сум. Һәр 10-нчы укучы кызыл аттестат һәм алтын медаль алды. Хөкүмәт йортында бердәм дәүләт имтиханын тапшыру нәтиҗәләре турында Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин сөйләде. Кайсы районнар иң көчлеләр рәтенә эләкте, ә кайсыларына белем бирү процессын күтәрергә кирәк икән? Руслан Хөснетдинов җавап бирер. Быел дәүләт йомгаклау аттестациясендә 17452 кеше катнаша, шул исәптән 26153 чыгарылыш укучысы. Шунысы сөендерә, быел дәүләт имтиханында 200 балл җыючыларның саны арткан әйтик. Узган ел 2 предметтан 11 укучы 200 балл тупласа, быел 14 бала шундый югары нәтиҗәләргә ирешә. Тагын 218-е 100 балл туплый алган. Рус тілінен де, математикадан да, химиядан да, физикадан да, башқа фәннерден де, бүтін фәннен де Россия көлемінде шағыштырғанда юғары балалар. Әміне литературадан, рус әдебиетінен әзірек біздің енді қазір чүп барабыз. Бұл біздің бик нык борчый. Министр укучыларны имтиханнарга йөрүчә ныклап әзерләгән уку йортларын айрым билгеләп үтте. Бу Казанның Пушкин исемендәге 78-нче лицее, Чаллының 26-нчы гимназиясе, КФУның IT лицее, Казанның 19-нчы, 7-нче гимназиялары, 131-нче лицее. Тагында югары күрсәткечкә ирешү өчен киләсе уку елында укучыларга һәм укучыларга ныклап тырышырга туры киләчәк. Каяндыр күчереп биремнәрне башкарып чыгу һич мөмкин түгел. Шпаргалка ышанып булмый. Аны әзерләнергә кирәк. Шпаргалка язырга була, әзерләнгән вакытта менә истә калсын өчен. Анда алып кирип кенә синнән кесәңнән актарынып, кайдыр каранып утырып булмый. Синең һәрбер хәрәкәтеңне, һәрбер сүзеңне, һәрбер карашыңны, шикеңне карап тора камералар. Алдан да, арттан да. Быел әйтик, рус теленнән уртача балл 72,82-не тәшкил иткән. Тел белеме инша рәвешендәге киң җавап ашасын алган. Чыгарылыш укучыларның күпчелеге текстның проблемасын дөрес күрсәтеп, автор позициясен дөрес аңлаткан. Рус теленнән иң югары баллны Бөгелмә районы укучылары җыя, иң түбән күрсәткеч Кайбыч районында. Химия предметы буенча уртача балл 61,57. Мөслим исемлектә беренче, Саба, Минзәлә балык бистәсе, Мамадышта мактауга лаек. Тукай районы укучыларының химия буенча белемнәре сай булган. 41,10 балл. Спас, Чүпрәле, Баулы, Әгерҗе районнарына да әле химия буенча белемнәрен күтәрергә кирәк. Ул районнарда аларның укытучылары белән дә, мәктәп җитәкчеләре белән дә, мәгариф җитәкчеләре белән дә сөйләшеп, очрашып, аларның юл картасы булырга тиеш. Менә быел менә бу фәннән, мәсәлән, физикадан начар икән, или түбәнрәк икән дип әйтик бәяләр, билгеләр, күрше районда бар бит укытучылар, шундый яхшы укытучылар. Аларның тәҗрибәсен өйрәнергә кирәк. 77 чыгарылыш укучысы аттестатсыз кала. Өстәмә көннәрдә дә 4 кеше рус теленнән, 14 кеше профильле математика, 45 кеше база математикасын бирә алмый. Татарстан мәктәп азык-төлек блокларын капиталь төзекләндерү программасына 1 миллиард сум бүлеп бирелде. Бу программа республикада былтырдан тормышка ашырыла һәм бу вакыт эчендә шул ук суммага 196 мәктәп ашханасы ремонтланды.
Быел яңартулар 167 мәктәпнең азык төлек бүлекләрендә көтелә. Узган атнада без мәктәпләрне капиталь ремонтлау буенча башка программалар турында сөйләгән идек, республика һәм федераль программалары турында. Икесенең дә бюджеты 5,5 миллиард сум тәшкил итә. Быел 66 мәктәп федераль программа буенча, 75-се республика программасы буенча ремонтлана. Исегезгә төшерик, республикада белем бирү оешмаларын капиталь ремонтлау 2012 елдан алып барыла. Хәзерге вакытта мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында җиһазлар алыштыру, ашханәләрне яңарту эшләре бара. Питрәш районында әлеге программа ничек тормышка ашырыла? Эльвира Зинатуллина белән. Көндә ил күләмендә уку йортларының ашханәләр һәм пешерү цехларын төзекләндерү эшләре программасы уңышлы башкарылып килә. Әлеге программа кысаларында 2022 елда 1247 уку йортының ашханәләре яңартыла. Бу ремонт эшләре алып барыла торган барлык уку йортларының 64%-ын тәшкил итә. Питрәш районының Кащакова авылы мәктәбендә дә ашханәне төзекләндерү эшләре азагына якынлашып килә. Главными проблемами в этой школе Әлеге мәктәпнең төп проблемасы начар электрика, вентиляция һәм су үткәрү системасы иде. Бүген барлык әлеге проблемалар да хәл ителде. Яңа су үткәрү системасы, кабель чыбыклары, янгын сөндерү сигнализациясе, вентиляция монтажланды. Хәзер без эшкәртү бизәкләү эшләрен алып барабыз. Азык-төлекне саклау бүлмәләре барлыкка килә. Кащакова мәктәбендә ремонт эшләре соңгы тапкыр 2014 елда башкарылган. Ул вакытта игътибар уку йортын җиһазландыруга юнәлтелгән булса, быелгы төп максат ашханәне киңәйтү. Көн кадагында әлеге мәсьәләнең торуы мәктәптә укучы балалар саны артуы белән аңлатыла. Быелгы җәй көннәрендә ремонт эшләре капиталь рәвештә башланды. 1 сентябрьгә кадәр, яңа уку елына кадәр тәмамланыр дип өметләндерәләр. Шулай ук оборудование кертә башладылар, безгә яңа оборудованиелар куячаклар. Шуңа күрә мәктәп балалары арту сәбәпле без бу ремонт эшләренә бик сөендек. Актык уку елында 450 бала булса, 450 укучы булса, былтыргы уку елында 450 бала булса, укучы булса, 1 сентябрьгә инде безнең 500-гә якын укучы була. Шуңа күрә ашханәнең киңәюе бик кулай. Аша залы моңа кадәр 120 кеше сыйдырса, хәзер ул инде 170 кеше сыйдырачак. Шуңа күрә якын-тирә мәктәпләрдән килүче балаларны да без үзебезнең ашханәбездә, мәктәбебездә көтеп калабыз. Бір юлы Казанның 2 укучысы халыкара олимпиадаларда җиңү яулады. Катгый һәм җитди сайлап алулардан соң алар Россия һәм Татарстан данын яклап ил җыелма командасына эләктеләр. Нәтиҗәдә икесе дә алтын медальләр алды. Кем алар һәм аларны ничек кутладылар? Хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Аның кызыклы тәнәфес рубрикасында балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар. Сәлам дуслар! Болачакта без барыбызда танылу хакында хыялланабыз. Кемдер белеме белән үзен күрсәтергә омтыла, кемдер кызыклы видеолар яздыра. Кайберәүләр хәтта ачышларда ясый. Нәкъ шундый уңган балалар безнең сәхифәгә ләгәдә. Алар хакында тулырак без алдагы 5 минут дәвамында сөйләрбез. Менә шундыйларның берсе Галия Шәрәфетдинова. Ул математика буенча Ослода узган олимпиаданың абсолют җиңүчесе. Галия Казанның 131-нче лицейын тәмамлаган. Зур җиңү белән аны хәтта Владимир Путин да котлый. Шунысын әйтергә кирәк, әлеге олимпиадада барлыгы 600-дан артык укучы катнаша. Ләкин төп этапка бары тик 6 гына ләгә. Шулар арасында безнең Галия да бар. Ул барлыгы 42 балл җыя. Мондый нәтиҗәне 2006 елдан бирле күрсәткәннәре булмый. Россия җыелмасы тагын 2 алтын һәм 5 көмеш медаль яулый. В этом году был довольно необычный вариант. В нем хотя бы, как минимум, было очень мало геометрии. На этой олимпиаде, как на любой другой олимпиаде, роль играет не только уровень подготовки, хотя это, конечно, самое важное, но и немного удачи. Например, в этом году мне повезло, и на 6-м месте, например, самой сложной задачей была по теме комбинаторика. Вот, это моя любимая вообще тема в математике.
Бұл Олимпиаданың тағын бір геройы Никита Перов. Ол шулай 131-ші Қазан лицейында оқи. Никита ise химия пәні бойынша Қытайда озған 54-ші халықара Олимпиадада алтын медаль яулай. Жеңу үшін аңа 150 мың сум премия қаралған. Бұл Татарстан бюджетінен, Россияныкінен 1 миллион сум. Білімні мына шулай юғары бейлеу келешекке яқшы стимул. Әміне ең көтілмеген бөлек Малайға Менделеевск шақарынан келе. Аны шақар башлығы Радмир Беляев мыр орын басары етіп шақыра. Міне бейт Татарстанда мәктеп оқушыларына бейлі яңа моды барлыққа келді түгіл ме? Я уже выбрал, что, наверное, буду заниматься химией. Получается, химфак МГУ – это ведущий сейчас, наверное, факультет именно касательно химии в России. Вот. Ну и понятно, что здесь наибольшее количество возможностей. Здесь вообще, если ты хочешь заниматься химией и, конкретно еще не знаешь, чего ты ожидаешь, то, наверное, сюда имеет место поступать, потому что здесь очень много возможностей, и ты можешь там выбирать лабораторию, а если не понравится, ты можешь перейти в другую. Вот. Я пока не знаю, чего ожидать, я еще маленький, вот. Поступать не собираюсь пока. И получается, позже буду определяться уже, чем хочу конкретно заниматься в химии. Әмін Сахалинда мәктеп оқушылары пилот үші тұрған аппаратлары өсі башылғанлар. Оларының бұл модельдеріне шул қадар шапты, хәтті енді Россия армиясына дала башылғанлар. Бұл үшкішінің авторлары 9-16 яшылық мәктеп оқушылары екен. Жерге түшті отылмай, ауада юғалмай, әтизілігі сағатына 90 шақырымға қадар жете. Оқушылар енді шунды үш аппаратны жиғанлар. Тағында үшін арттыру үшін дәулет ярдамы керек. Хайыр, мұндай ақыллы балаларының бұл проектлары шетте қалмас деп шанайық. Два, получается, Министерство обороны, и один Федеральная служба безопасности. У нас все-таки мы, во-первых, с военными делаем парк «Патриот», и мы его сделали на Сахалине. А второе, у нас есть секция авиамодельного спорта, где мы делаем подобное. То есть у нас уже взаимодействие с военными шло. Мы учения проводили, то есть они нас просили, допустим, для учения сделать дроны, которые они будут сбивать. Татарстан оқушылары зур тәнәфис финалында. Артық өзегінде бұл күнлерде зур бәйгі өте, онда елінің 76 төбәгінен қатнашылар шулар арасында 9 Татарстан өкілі де бар. Олар дүрткі дауымында түрлі мастер-класслар аша өтеп, аралашу майданшықларында өздерін көрсетірге тиеш. Уңышлар біздікілерге. Для меня большая честь быть тут. Тут очень круто, ведь в одном месте собрались столько приветливых людей. И все, и взрослые, и дети тут очень счастливые. Я не впервые в России, но в Крыму в первый раз. Я подружился, я не только из России, а из всего мира. Так у нас смена международная, и тут вообще в нашем отряде есть Казань, там Сирия, Монголия, Казахстан, Португалия. У нас везде. Это очень круто. Очень давно хотел попасть в Артек. Тут очень круто, все нравится, просто все супер. Тут очень весело, тут и хотела увидеть всегда Крым, Черное море, Аютак. Это прям вау, эмоции. Отта ерігіна түгіл терапия. Қазында түрді ауруларды болған балалар үшін қызықлы ипотерапия ішләп келе. Оны үйіштірушілер енді міне 11 ел давамында балаларны хайуаннар білен аралашырға, оларны тұя білерге үйреті. Жиылған ақшаға ой сайын дерлік 100-ге яқын бала әлігі мақсус терапия оқшауыза ярдам етерге тілесеңіз, сіз де шетте қалмағыз. Ипотерапия – это один из методов реабилитации детей с инвалидностью. По сути, это гимнастика на лошади. Дети приходят с разными диагнозами, начиная от ЗПР, задержка психоречевого развития, синдром Дауна, аутизм, ДЦП, психические различные диагнозы, умственная отсталость. С лошадьми я никогда не была связана. Мне в детстве очень нравились лошади, как, наверное, любому ребенку, поэтому к лошадям я пришла, можно сказать, случайно, так сложились обстоятельства. Вот нағам нашылар еді, үшірашырбыз, сәлемет болыңыз. Біздің социаль шелтерлерге язылығыз, қызықлы мәғлумат білән ортақлашығыз һәм біздің программаларны шәріқләгіз. Ең бүйік жеңі ол өз-өзіңді жеңу деп әйтті бұрынғы саясат ішлеклісі оратор һәм философ Марк Тулли Цицерон. Яңа жеңулер тіләп қалабыз. Бір атнадан соң ұшырашырбыз. Сау болыңыз.